Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 13 июль, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кереп калган, шул турыда кыскача булыр. 1882 елның 13 июлендә Петербург, Мәскәү, Одесса һәм Рига шәһәрләрендә беренче телефон станцияләре эшли башлый. Һәрбер станциядә бер үк вакытта берничә телефонистка эшли. Күп очракта абонентларны тоташтырган вакытта хаталар килеп чыга. Казанда телефон станциясенең беренчесе 1888 елда барлыкка килә. 1871 елның 13 июлендә Лондон шәһәренең Бәллүр сараенда дөньяда беренче тапкыр песиләр күргәзмәсе ачыла. Аның оештыручысы танылган иллюстратор Гаррисон Уэр була. Шоу кысаларында барлыгы 25 токымлы 170 песи күрсәтелә. Араларында хәтта песиләр сугышында бер тәпиен югалткан шотланд токымлы Мырау батыр да була. Язучы Рабит Батулланың шәхси ядкәрханәсендә шактый гына сөлгеләр саклана. Узган гасырда суктырылган кызыл башлы сөлге, чәй һәм кул тастымалларының кызыклы тарихлары да бар. Әйдәгез аларны бергәләп тыңлап китик. Әссәламу алейкум, исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Бу кызыл башлы сөлгеләр турындагы мәүзук. Ягъни кызыл башлы тастымаллар ничек сугылган, кайчан сугылган дигән шикелле, менә аларның үрнәкләре менә монда. Менә бу беренче тастымал. Менә кызыл башлы тастымал. Бу 1910 елны сугылган. 1910 елны сугылган һәм аның буявы бер-берсенә күчмәгән, ягъни диффузировать итмәгән, уңмаган дигән сүз. Агы аппак киндер, кызылы кып-кызыл киндер, бизәкләре дә шул килеш калган. Бу тастымалны миңа Берәзнәк авылы батыры Фәрхетдин улы Альберт Минһаҗетдинов бүләк иткән иде. Шушы сөлге белән көрәшә торган булалар. Сөлгене урап, өзелми. Җене белән күтәргән вакытта да менә бу сөлге җыртылмый да, өзелми дә. Шуңа күрә сөлге белән көрәшкәннәр. Ә төп вазифасы аның аш-су вакытында тир сөртү, мунчадан чыккач тир сөртү кебек имә шул гигиена кагыйдәләренә туры килгән инде. Менә монда тагын бер сөлге безнең почмакта менә монысы чәй тастымалы. Казан арты э, Мөндеш килене Фаяза бүләк иткән моны. 1920 елны сугылган сөлге, э, ягъни э, Казанда Яңа бистәдә кәләпүшче Заһирә суккан менә моны. Кәләпүшче Заһирә. Менә бу инде бөтенләй тузган, күрәсезме? Ул бик борынгы. Инде сөртә-сөртә урталыкларын туздырып бетергәннәр, ләкин бер кашан да уңмаган кызыл төс э, ак төсенә кермәгән. Һәм башкалар. Боларның һәрберсенең паспорты бар. Һәрберенең паспорты бар. 1917 елны сугылган. Менә инде ул э, тишекле, тишкәләнеп беткән, әнә җыртылып беткән. Миңа кадерле ул барыбер җыртык булса да. Ә менә, менә тегенең ише. Бизәксез, ләкин әнә алар икесе бер кеше суккан әнә. Бу инде э, тастымал түгел, бу салфетка, ягъни кул тастымалы. Менә Урал тауларын э, күрәсезме? Аерым э, Урал тавыннан, э, Урал татар авылларыннан алып кайттым инде мин алары. Минем сөлге җыя торганны белгәч, алар үзләре китерәләр иде. Менә клуб янына җыелалар иде. Менә бездә дә бер сөлге бар иде. Зинһар алып китегез әле дип бар. Яки чүпрәккә чыгарып ташлыйлар, яки име кадере булмый инде иске әйберне. Ләкин алар менә анда ядкарханә. Тагын бер тастымал, ул шадра тастымал дип атала. Менә сәвит вакытында менә шундый шадра э, материаллар сатыладыр. Менә шушы сатып алалар да үзләренчә сигәләр. Менә аның ниләре бар, челтәрләре дә бар. Гади генә бу. Бик зур иҗат эше дә түгел, ләкин бит аның менә үзенең ни бар. Бу керәшен. Бу бистәр дип атала керәшеннәрдә. Тастымал дип түгел, бистәр. Биштәр түгел, биштәр аркага аса торган әйбер. Зәйдә, Сарсаз, Багражда 50 нче елны чигелгән. Менә бу да нәкъ шадра тастымал, ләкин аның паспортына язылган 31 нче елда сугылган 1914 шадра тастымал барда Рәшит Җәгъфәров галим, шагыйрь бүләк иткән иде миңа. Бусы Чуашстанда сугылган, бик күптән түгел генә сугылган. Э, традицияләр онытыла бара инде, ләкин менә традиция буларак, ләкин бу менә аерма, карагыз әле, бу аппак, Бу кып-кызыл. Менә монда ап-ак түгел, чөнки кызыл сеңгән бераз. Менә уңган дигән сүз. Менә Сөембикә манарасы сурәте төшерелгән ул име, менә күрәсез Сөембикә манарасын күчергәннәр инде. Шулай иттереп без име тастымаллар белән саубуллашабыз. Барсын да сөйләп бетереп булмый, алар байтак. Инде киләсе дәрескә хәтле сау булыгыз, хушча калыгыз. Урамдагы кызулык арта барган саен, шәһәр паркларында кеше саны да бермә-бер күбәя. Биредә хәзер җәйге эсселектән качып, һава сулап йөрү генә түгел, спорт белән шөгыльләнергә, хәтта халык биюләрен дә өйрәнеп була икән. Әлеге кызыклы проектлар турында без студиябезнең кунагы, Казан башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Сәгыйтова белән сөйләшербез. Хәерле көн, Гүзәл Ремзилевна, исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн, Эльза. Хәрәкәттә бәрәкәт дип әйтә безнең халык элек-электән һәм менә сез дә шул исем астында проект башлап җибәргәнсез. Әй, чыннан да, э, татарны нәрсә белән җәлеп итергә була, ничек киңрәк колач, чөнки менә без белсәгез, теге калеб белән ничектер аерым бер, э, аерым бер э, Халык өчен генә эшләгән кебек, интеллектуаль тамашачы өчен эшләгән кебек идек. Ә чыннан да татар телен популярлаштыруга нинди проектлар менә ярдәм итә алыр иде дигән сорау тугач, менә шушы хәрәкәттә бәрәкәт дигән юнәлеш башка килде. Чөнки хәзер күп кеше спорт белән шөгыльләнә, үзен карый, дөрес туклана һәм инде без менә шушы юнәлешне алып, Татарча йога, татар биюләре, чабата буенча менә остаханә булды безнең. Аннан соң дөрес тын алу буенча кинорежиссер Илшат Рәхимбай белән шулай ук шушы юнәлештә дөрес эшләгән инде һәрберсенең без менә бер дәрес үткәрәбез, мәсәлән, бер популяр кеше Айваз Садыров булды һәм йога буенча, мәсәлән, Ләйсән дигән тренер. Э, чөнки тамашачыны җәлеп итәргә дә кирәк. Безнең э, дәресләр бушка булуга карамастан, барыбер дә татарча йога э, бик сәер яңгырый бит инде. Бик сәер яңгырый, әйе. Һәм теге барысы да кил, ә менә инде шәхес аша без җәлеп итәргә тырышабыз, чөнки социаль челтәрләр аша. Э, аннан соң бер көнне менә Назлыгөл Кариев театрыннан Хәбибуллина э, уздырды. Кичә генә кенә әле безнең менә импровизациягә корылган ялан аяк бию. Аңа кадәр Марсель Нуриев шулай ук импровизацион биюләр. Ләкин анда шушы хәрәкәтләр белән бергә сүзләр дә, әлбәттә, иң башы, табан э, һәм яңа-яңа сүзләр керә колакка. Инде теге барысын да әйтеп тормыйм. Йоганың үз э, һәрберсенең үз нечкәлекләре бар бит инде. Э, менә шушы хәрәкәтләр аша татар телен дә өйрәтәбез. Әйе, күбесенчә, минем каравымча, яшьләр йөри менә бу проектларга. Ә өлкән буын вәкилләрен ничек кызыксындырып була икән? Өлкән буын вәкилләре дә йөри. Менә без чабата бию буенча мастер-класс үткәргәндә, киресенчә, безнең яшьләр булуы сөендерә һәм гаҗәпләндерә. Яшьләрнең күп булуы. Чөнки өлкән буын беренчедән болай да татарча белә. Икенчедән инде аларны э, татар телен саклагыз дип аларга алар үзләре э, шуның белән янып, шушы уй белән янучылар. Ә инде менә нәкъ яшьләргә кызыклы булсын өчен безнең төп максатыбыз да. Максат Чөнки безнең шәһәрдә э, өлкәннәр өчен Жизнелюб дигән проект Клуб бар. шәһәрдә, Әйе, әйе, ансы инде шәһәрнең шушы мәдәният э, бүлеге эшли, идарәсе. Анда инде хәзер менә ул бик э, чыннан да киң колач алды, ләкин аның менә теге татарчалы татарча да булырга мөмкин, русча да булырга мөмкин, күбрәк русча бара Жизнелюб. Ләкин инде бөтен мәдәният сарайларында бара. Менә әле Константиновкадан бүген миңа приемга киләчәкләр. Нәкъ менә анда э, шушы Тын алу дәресләре тәмамланган, чөнки бер педагог киткән. Һәм инде менә шуның буенча алар миңа приемга киләләр. Безгә шул нине кайтарыгыз укытучыны, ул укытучы да, шул ук вакытта Константиновкада директор да булган мәдәният сараеның. Менә шуңа күрә менә шул жизнелюб кебек хәрәкәттә бәрәкәт тә, киң колач һәм популярлык яуласын иде. Бер яктан хәрәкәт, икенче яктан татар телен белән таныштыру, танышмаган кешеләргә өйрәнү шулай ук. Һәм әле тагын бер нечкәлеге бар дип әйтер идем, гаиләләрне берләштерү. Миңа калса, бирегә бит гаилә белән дә килеп була, шулай бит? Гаиләләрне, минем үземнең дөресен генә әйткәндә, үзем гаилә белән киләм. Чөнки эш белән еш кына гаиләгә игътибар җитми, вакыт җитми. Ә монда шулай килеп чыга, Мәсәлән, без кичә Горький паркына бардык, дәресне карадык. Аннан соң инде биедек, хәрәкәтләндек. Хәрәкәтләнүен без күбрәк күзәтүчән инде. Теге беренче йога дәресендә мин шөгыльләндем, ләкин үземнең әле артык әзер булмавымны күреп инде, чөнки анда журналистлар йөри, фотографлар, видеографлар. Шуңа күрә мин инде хәрәкәтләнүне теге елга дәвам итәрмен сезнең белән дип уйлыйм. Алар белән. Спектакльләргә дә чакырып каласыз, якын арада репетицияләр бара. Әйе, репетицияләр бара. Монсы инде безнең, әлбәттә, татар проектлары күп. Шул ук татар проектлары, мәсәлән, татарча видеороликлар, татар телен өйрәтү буенча метрода тамашачылар күргәндер, бәлки. Менә алар безнең бик популяр, алар социаль челтәрләрдә дә. Аннан соң татар теленә менә депутат Рөстәм Рамазанов миллион сум акча тәкъдим итте һәм инде яшьләр үз проектларын тәкъдим итеп, менә бу көннәрдә без менә шушы акчаны проектларга бүләбез. Һәм тагын безнең ала бирсә инде күптән сөйләнгән тагын бер шундый юнәлеш, ул Казан метросының бер поездын шушы халыклар бердәмлеге елына багышларга. Менә ул безнең август аенда шулай ук тормышка ашачак. Монда менә ике вагон татар теленә багышлана. Татарлар кемнәр алар, нинди билгеле шәхесләр бар, нинди мәкальләр бар. Рус телендә татар теле турында һәм татар телендә татарча шундый әйтемнәр һәм башка кызыклы информация булачак. Ә инде менә бу спектакльгә килгәндә, әйе, әлеге вакытта О чем поют деревья дигән рус телендә, ләкин без инде ни өчен бу рус телендә спектакль дөнья күрә, әле репетицияләр бара. Без инде бик күп татар проектлары эшлибез, ләкин шушы проект турында социаль челтәрләрдә язып чыккан идем. Шуңа гына игътибар булды. Ни өчен русча, ни өчен бездә шулай бит. Ләкин мин инде аңлатырга телим, ни өчен. Чөнки безнең халыклар, телләр һәм халыклар бердәмлеге елында без инде башка Идел буе халыкларына да игътибар итергә тиешбез. Менә безнең фестиваль Идел буе халыкларының булачак 12 сентябрьләрдә. Ә инде 11-е, 12-се, 13 августта менә шушы О чем поют деревья. Ул чыннан да Удмурт, мари, чуаш һәм тагын берничә халыкның әкиятләренә нигезләнгән спектакль. Монда инде рус телендә, чөнки ул барыбер дә һәрберебезгә аңлаешлы, ләкин җырлар, ниндидер гореф-гадәтләр, әлбәттә, һәрбер халыкның үзенеке булачак. Без инде менә Халыклар дуслыгы йортыннан экспертларны да чакырырга телибез. Әле моңа кадәр Фәнзилә Җәүһәрова лекция укып китте. Консерваториядән Лилия Сарварова дигән музыка белгече белән тыгыз элемтәдә. Ягъни, ә инде спектакльне Бурятиядән килгән режиссер куя, Сайжин Жамбалова. Хәтерләсәгез, ул Кариев театрында Хикмәт әкиятләрен куеп киткән иде. Һәм инде бу команданы ни өчен җәлеп иттем, беренчедән, беләм, чөнки алар яхшы нәтиҗә булачак, дип инде уйлыйм. Монысы инде Ходайдан тора, әлбәттә, чөнки ул һәрбер җимеш уңыш китермәсә дә, өметләнәбез. Икенче яклап, ул шундый теге интернациональ. Төрле халыклар, бурят режиссеры, аннан соң Мария Суикаева үзе осетин, аннан рәссам рус әкиятнең шушы барлаучы Ләйсән Фаизова, ул бит инде татар кызы, әйме? Аннан соң шушы әкиятләр үзләре төрле телләрдә. Аннан соң артистларның да хәтта мари да бар, чуаш та бар, чыгышлары буенча да, әйе. Шуңа күрә менә шундый интернациональ спектакль дөнья күрер дип ышанабыз. Бу Горький паркында ачык һавада булачак. Э, шуңа күрә килсәгез. Әле бу булачак проект, шулай бит? Августта, 11, 12, 13 августта. Ә менә инде узган проектларның э, арасында яңа Сабантуй бар. Аның үзенчәлеге нидән гыйбарәт? Яңа Сабантуй 26 э, июньдә безнең менә булды традицион Сабантуй, ансында без оештыруда бик зур көч салдык. Һәм инде кичке Сабантуй. Бу элек-электән безнең һәрбер авылда башта көндез Сабантуй булган, аннан яшьләр Сабантуе. Менә шушы традицияләрне искә төшереп, әлбәттә инде бу экстремаль ярышлар да булды монда, шул ук вакытта өчпочмак ашаулар да. Менә видеосын алып килмәгәнбез, әйбит. Күрсәтергә мөмкин булыр иде. Шундый матур, шул ук Шаян ТВ да үз балалар өчен дә майданчыклар булды. Аннан соң шундый перформанс спектакль дә күрсәтеп алдык. Ягъни шушы яшьләр Сабан туе да, чөнки менә бу безнең өлкәннәр Сабан туе дип әйтәсе килми, әлбәттә, анда да яшьләр. Ул күбрәк ул рәсми, рәсми Сабантуй. Ә монда инде һәм инде анда барсы да барып та җитмәскә мөмкин ул Сабантуйга. Ә монда инде кемнәр анда беренчедән бармаган, яисә кемгә теге Сабантуйда нәрсәдер җитмәгән, менә монда килеп күңел ача ала. Һәрхәлдә нәтиҗәсе уңай булды һәм инде бу шулай ук дәвам ителә торган проектларның берсе булачак. Әйе, без бик канәгать һәм инде мин бик бәхетле булыр идем, әгәр дә ул ел да менә шул традициягә кереп китсә һәм теге елга тагын да масштаблырак үтсә. Ходай кушсын, шулай булсын. Э, кызыксынган тамашачыларга менә афишаны кайдан кереп карап була? Беләсезме, КЗН официаль э, дигән төркем бар, аккаунт Инстаграм шул ук вакытта э, интернетта безнең сайт бар инде татар һәм рус телләрендә. Ә менә инде яңалык тагын бер безнең хәзер Казан Инстаграмы Мин әле депутат булганда, әйе, шушы Инстаграмны татарча э, эшләргә бер нәрсә дә комачау итми дигән э, чыгышым булган иде. Һәм инде хәзер башкарма комитетына килгәч, минем бу эшне э, ахырына кадәр җиткерергә кирәк булды. Ләкин менә шундый озак вакыт узды. Февральдән бирле бит. Ләкин ниһаять менә Инстаграм э, татар телендә эшли башлады. Аерым Инстаграм бу э, КЗН официаль тат дигән э, адрес буенча, әгәр дә инде бергә кушылсак, бергә шунда кайнасак, бөтен хәбәрләр дә, ниндидер чаралардан видеолар, фотолар барсы да шунда булачак, афиша да шунда булачак. Ә болай инде әлбәттә КЗНның һәм инде менә Мәсәлән, Хәрәкәттә бәрәкәт өчен безнең Казан парклары җавап бирә. Ул Парк КЗН дигән аккаунт. Э, спектакль өчен э, мәдәният э, идарәсе, культура, КЗН культура. Һәрберсенең шундый аерым аккаунтлар бар. Социаль челтәрләрдә актив эшләп киләсез чыннан да, әйе, шуннан да кызыксыну була, ә инде өлкән Һәм инде минем шәхси аккаунттан. Әйе, аны да Чөнки алып барырга, алып барырга тырышам. Бәлки инде, әлбәттә, без җитди эш эшлибез. Менә бу проектлар шулай күп итеп сөйләсәк тә, без ул бер бик кечкенә генә өлеше безнең Бу чыннан да шулай, әйе. Һәм Инстаграмда ул минем шәхси блог, эшнеке түгел, шуңа күрә инде мин күбрәк шушы проектларга багышлыйм, кешеләр күбрәк белсен. Чөнки идеяны тормышка ашыру ул үзе бер ниндидер шатлык. Ә анда кешеләр килсә һәм кешеләрдә ниндидер шундый матур фикерләр туса, бәлки матур да түгелдер, бәлки тәнкыйть тә, шушы тәнкыйди фикерләрен дә менә шунда ишеттерәсебез килә инде. Бик зур рәхмәт. Килеп, бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, вакыт тапканыгыз өчен. Сезгә бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Рәхмәт, рәхмәт, Эльза, Яңа проектлар белән әйе шулай шатландырып торыгыз. Хәерле көннәр, хәерле иртәләр һәрбарчагызга да. Чыннан да һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән-имин булыгыз.